Май шөлмәгә тыштан билгеле дигәндәй, оста яшәгән ир һәркемне йөрәктән үзенә тартып тора. Койма, капкада әтисе ясаган кое кырыенда ромашка чәчәкләре, өй тәрәзәләре төрле бизәкләрдән балкып тора. Салкын кышта җәйге чәчәкләр күңелгә матурлык бирә. Элек бар иде, тәрәз кырыйлары матур, ниләр матур иде. Соңгы вакытталарны алып ыргыталарда тигез стандарт кына калайлар куеш башланды. Нечектер безнең татарларда бит инде барыбер матурлыкка омтылыш бар. Аның остахана ишеге ябылып тормый, ул аны ишек алдында гына ясап куйган. Кайчагында төнне эшләп алам ди оста. Бизәк төрлечә ясала. Мәсәлән, тәрәзә кырыйларына куя торганнарын 3 катлы итеп кисәргә кирәк. Махсус кайчылар ярдәмендә 2 төрле калайны кисәргә. Менә шулай иттереп куям мин шаблонны. Менә шулай сызам. Сызам аны. Үз мәшгуль Рәшид Гайсинның күңелендәге матурлык кул җылысы аша әнә шулай тәрәзәләргә, коймаларга, капкаларга бизәк булып төшә. Авылның һәрбер йортын шушылай матур бизәкле килеш күрәсе килә аның. Рәшид Гайсин һөнәре буенча электрчы, калайдан бизәкләр ясарга арча осталарына барып өйрәнә. Беренче эше үз өенең коймалары, тәрәзә кырыйлары. Хәзер үз мәшгуль булып теркәлгәч, авылдашларына да ясый башлаган. Үз мәшгуль булып эшли башлагачтан клиентлар да күбәйде. Рекламада биреп була курыкмыйча, аннан налогында бит инде телефоннан гына төлибез. Нурлаткан нигә иресе юк, кәгазь тутырасы юк. Саладагы һәр өйне шулай матур итеп күрәсе килә аның. Останың эшен авылдашлары бик яраталар. Йортны узып киткәндә дә кешеләр сыклана. Рәшид ул шундый уңган кеше инде ул. Шундый нәрсә култың шуны эшли инде. Кулыннан бөтен нәрсә килә. Калай ише, агач ише бөтенесен эшли. Рәхмәт яусын. Бүгенге секенне авыл җирлегендә 8 теркәлгән эшчеләребез бар, самозанятелар инде. Шуларның 4 эшлеләр сезонный, 4 постоянный основой. Авыл җирендә дә үз-үзен эшли итүчеләр арта бара. Бүгенге көндә Нурлат районы буенча 800 дән артык үз мәшгуль теркәлгән.